Питрауның бүген икенче көне. Нәк кыл уртасы җәйләрнең кояшлы тыныч инде. Җәйгешелле вакыты шул. Сулышларны куыра. Җәйнең кеше юк, сүрелми. Арта елның елына. Быелгысы җиләкле җәй. Уш китәрлек үскәне. Урманнарда эррәге, тауларында пешкәне. Хак Тәгалә яңгыр бирде. Аннан кояш көн бирде. Быел балда энҗел көтми. Питрауда ук өлгерде. Карлыганнар да карала, кызылы да кызара. Быел алма елы булыр, ди олылар үзара. Уңдырышлы еллар булсын, хәерле уңыш булсын. Илләр еллар тыныч булсын, бәхетле тормыш булсын. Урманнардан бүген йөреп кайттым. Җыеп кайттым урман җиләген. Имгә тотар өчен үзеп кайттым 9 төрле питрау үләнен. Беренчесе авыр сүздән саклар, икенчесе яман күзләрдән, өченчесе төрле иянәттән, дүртенчесе эчке чирләрдән, бишенчесе кеше рәнҗешеннән, алтынчысы зиһен китүдән, җиденчесе 7 ятка тарып яратусыз гомер итүдән. 8нче төре картаюдан, гомер чиге иртә китүдән. 9нчы төре туган халкы хөрмәтеннән мәхрүм итүдән. Мин сихерче түгел. Ә шулай да табигатьнең сырын беләмен. Шуңа күрә имгә җыеп кайттым 9 төрле питрау үләнен. Хак Тәгалә үзе ярлыкасын җиргә шундый гамәл кылганга. Газиз башка инде ни каласың бу афәтле чорда торганда. Сагышларга башны салмый әле. Җәй ахыры җиткән чагында син быек махшаптын быекка, син саргайма охшап кайынга. Изаланма охшап аккышларга, кәккүкләргә охшап моңайма. Шиңми, сулмый кирик аккышларга, шөкер ана кылып дөньяга. Җомгаларда җыйган җил җиләген кышлык өчен куйдым киптереп. Кышкы салкыннарда чәй эчәрбез, питрауларны искә төшереп.